Хайырлы кеш, эфирда яңалыклар, студияда мин Римма Авзалова бүгенге чыгарылышта. Товар шул ук бәяләр арта, журналистлар бәя күтәрелүнең сәбәпләрен ачыклый. Исән чакта кадерен белик, язучы Фуат Садриев исемендәге музей ачылды. Мөслим яшьләре осетин пирогларын пешерә. Политехника техникумыннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген һөнәри бәйрәмнәр уңаеннан бер төркем энергетиклар хөрмәтләнде. Энергетика һәм районны электр энергиясе белән тәэмин итү өлкәсендә күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Мөслим районы электр шелтәрләре хезмәткәре Мирфәиз Нургалиев Татарстан Республикасы сәүдә һәм сәнәгать министрының рәхмәтенә лаеклы ялдагы хезмәткәр Рифкат Калимуллин Сетевая компания акционерлык җәмгыятенең мактаулы хезмәткәре күкрәк билгесенә лаек булды. Оператив күчмә бригада электромонтерлары Фәргать Әхлиуллин мактау грамотасы белән бүләкләнде. Һәм техник Гөлнара Хафизова компаниянең рәхмәтенә лаек булды. Хезмәтләрне реализацияләү төркеме инженер җитәкчесе Ришат Хафизов Әлмәт электр шелтәрләренең мактау тактасына кертелде. Бәяләрнең кисәк кенә күтәрелүенә һәркем игътибар иткәндер. Сәбәп нидә? Әлеге мәсьәләгә ачыклык кертү өчен Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясе Түбән Кама территориаль органы өлкән белгече Алина Виноградова белән рейдка чыктык. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Көн тудымы бәйе орта яңа ел алдыннан бу бигрәк тә сизелә. Моннан ой 2 ай чамасы килограммы 34-38 сум булган шикәр комының бәясе 58 сумга, көнбагыш маеның 1 литры 170 сумга сикерде. Шикәр комының бәясен кинәт күтәрелүне булган запасларның кимүе белән аңлатырга тырыштылар. Иң күп ихтияж булган товарларның берсе ул естественно сахар. Элек атнада гына аның бәяләре 55-56 сум тора иде. Правительствоның кушылганнан бирле я бу җәзалар килгәч, ул кайсыр магазинда 45-кә төште, кайсыр магазинда 42-гә төште. Хәзер бөтен хозяйство субъектлары шул сөйләшү бара. Рекомендованный ценага төшерергә ниятләп, аңлатып, бөтен эш алып барыла. Кичекнең бәясе 1-2 көнлек килсен артыгы. Бүген бәясе төшкәненә 46 сум, шуңа күпләп алып кергә булдым. Азык-төлеккә бәяләр арту бигрәк тә өлкәннәрдә зур ризасызлык тудыра. Дөге карабыда юрмасы, йомырка, икмәк һәм май продуктлары аеруча шау-шу тудырды. Җәй айларында 36 сум торган батон бүген 50 сум тора. Бүген генә батоннарга 50 сумга күтәрделәр. Моның бәясе нык күп була инде бу кешегә дә алырга да, интергә дә балалар да күп ашыйларны иртән завтракка балаларга үзебез дә әзерлибез. Бу вопрос хәл ителә инде, хакы төшәр аның. Экреннәр. Но в группе социально значимых есть батон нарезной, аның хакын без мониторить итәбез. Но производительләр табалар җаен, и, например, батон нарезной тип түгел, батон подмосковный дип чыгаралар да, ялны уже ценасын без регулировать не можем. Бездә бит барысы җайлы эшләнә. Башта сәүдә нокталарының карабыда юкка чыга, аннары ул 2-3 тапкырга бәясе артып, янәдән киштәләргә менеп утыра. Шуннан соң кеше кирәксә дә кирәкмәсә дә күпләп запас туплап калырга ашыга. Хаклар күтәрелә башлады. Сентябрь аенда, октябрь аенда, ноябрь аенда гречка, например, хакы 140 сумга күтәрелгән, 162 сумна да бар. Ләкин хаклар төшә башладылар хәзер. И 112 сумнан артыграк бер магазинда да Мөслим районында гречка юк. Узган атнада Владимир Путин уздырган киңәшмәдә база продуктларына бәяләр үсеше төп темаларның берсе булды. Президент хөкүмәтне тәнкыйть утына тотып, шикәр комы, көнбагыш мае, он, икмәк булк эшләмәләренең нигезсез кыйммәтләнүенә басым ясады. Бәяләрне киридән төшерергә дигән карар чыккан булса да, Мөслимнең кайбер кибетләрендә көнбагыш мае элеккечә 170 сум, ә шикәр комының килограммы 50 сумга якын иде. Хакларны күтәрәләр инде, аны о кадәр кирәк түгел ягә конечно. Балакның кесесенә нык суга бит. Пенсионерларның нәрсә инде бит, Аллаһ акча. Мин тәңкәгә торган булалар инде аны. Машинага утырып йөрисең аның белән продукция аласың. Кибетләрдә йомырканың бәясе дә җәйге хакка караганда 20-25 сумга кыйммәтләнгән. Дистәсе 82 сум торган кибетләр дә бар. Бәяләр ни сәбәпле арта дигәнгә, сатучылар сәбәпсез арта дип белдерә. Яңа ел алдыннан сыйыкма, ярма, токмачлар, җиләк-җимешләргә бәяләр артуына халык үзе дә сәбәпчедер мөгаен. Сорау һәм ихтыяҗ булганда, сәүдәгәрләрнең һичшиксез үз товарларына һәм продукцияларына бәяне арттыруы билгеле бит инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
3-7 ноябрь көннәрендә Казанда яшь профессионаллар WorldSkills Russia шелтәр чемпионаты, 25-30 ноябрьдә чемпионатның региональ туры узды. Анда Мөслим политехника техникумы укучылары да катнашты. Егет-кызлар бәйгедән җиңү белән кайтты. Чемпионатта техникум укучыларының беренче мәртәбә генә катнашуы түгел. 3-нче курс студенты Лейла Насыйфуллина шелтәр чемпионатында 3-нче урынга лаек булды һәм региональ турда беренче бишлеккә керде. Чемпионатка барыр алдыннан мастер Лилия Закировна әзерләде. Без пироглар пешердек. Чемпионатта булганда каушамадым. Пирогларым бик матур чыкты. Тагын да шулай конкурсларда катнашырга язсын. Лейла Насыйфуллинаның инде бу безнең беренче генә җиңүе түгел. Без сетевой чемпионатта 3-нче урын алдык. Бу инде безнең бөтен Татарстан буенча училищелардан техникумнар арасында бик олы результат булды инде уларның. Беренче тапкыр катнаштык без осетинский пирогларда и шул 3-нче урын алу бик әйбәт инде. Мен баланың уңышы инде минем дә уңыш дип уйлыйм инде мин. Яшь профессионаллар региональ чемпионатында техникумның 4-нче курс студенты Олег Васильев икмәк пешерү компетенциясендә катнашты. Олег региональ чемпионатның беренче бишлегенә керде. Оливка бик нык әзерләнгән иде. Яннан соң анда конкурс вакытында да ул үзенә бик кызыклы мәгълүматлар алып кайтты инде. Киләчәктә дә аның бик нитәсе катнашасы килә. Но ул соңгы курста инде безнең. Олег пешекче һөнәренә кечкенәдән гашыйк. Әнисе пешергәнне һәрвакыт күзәтергә яраткан ул. Я выбрал свою профессию, потому что я с детства полюбил готовить вместе со своим отцом, со своей мамой. Поэтому мне появился к этой профессии интерес. Плюс мне нравилось смотреть сериалы, где именно когда готовят. Вот эта вся кухонная суета, когда там все быстро-быстро они нарезают. Прям мне это понравилось, поэтому я даже не жалею то, что пошел на эту профессию. Чемпионат барышында Башкаланың халыкара сервис көлиятендә республиканың 16 район командасы көч алышты. Шунда ук юниорлар арасында да бәйге оештырылды. 4 үзебезнең студентыбыз катнашты, бер юниорыбыз катнашты. Ул безнең Тукай мәктәбеннән укучыбыз. Без 2020 елның башында башлаган идек. Үзебезнең райондагы укучылар өчен техникум стеналар кысаларында түгәрәкләр үткәрергә, шушы түгәрәкләрдә йөргән балаларны да без чемпионатка алып барып, безнең Шәйхметов Фәрит сетевойны үтеп, региональный чемпионатта 3-нче урын алды. Мастер Евгений Басуринның укучысы Ринас Гыйзетдинов шелтәр һәм региональ чемпионатларда 2-нче урынны яулады. Беренчелеккә керү Ринаска Татарстан җыелма командасына керү мөмкинлеге бирде. Киләсе елның июль айында ул Кабардино-Балкарияга Россия чемпионатына юл тотачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Районда музейлар саны арта. Мөслимнең үзендә генә дә гаилә музейларында кертеп 7 музей бар. Бу көннәрдә Олы Чакмак мәктәбендә күренекле райондашыбыз, халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгиясе Фуат Садриев музее ачылды. Шул уңайдан оештырылган тантанада Фуат Садриев, аның җәмәгате Сәйде Нур ханым, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова катнашты. Олы Чакмак мәктәбендә моңа кадәрдә туган як музее бар иде инде. Анда Фуат Садриевның тормыш һәм иҗат юлын чагылдырган аерым экспозиция эшләде. Авылдан чыккан танылган язучың булсын да, ничек инде аңа багышланган аерым музей оештырмыйсың ди. Безгә менә шушы музейны төзергә бигрәк тә мәктәп дирекциясе һәм укытучылар коллективы зур ярдәм күрсәттеләр. Шулай авылдашлар без төрле материаллар тупладык, альбомнар чыгардык, фотолар юлладык һәм шулай Фуат Садриевның үзенең биргән материалларын туплап, шушы музейны ачырга булдык. Иҗат кешесе өчен туган төбәгендә, яшәгән җирлегендә үзен зурлауларын, хөрмәтләүләрен күреп, тоеп яшәүдән дә олы бәхет юктыр ул. Музейны ачкан мизгелләрдә Фуат Миннәхмәтович эчке дулкынлану хисләре кичерде. Bir koşanlarını uylamadım. Min gümmen bu yaşka giderim deyip de uylamadım. Bu derecelerine edebiyatta erişirmin deyip de uylamadım. Yazarla tilesem de indi. Geçtelip yazsam da bu elbette zor şatlık. Min rahmetli oğuldaşlarıma kimini uyuşturgan barısına da Музей берничә зонага бүленгән. Язучының тормыш һәм хезмәт юлын, иҗатын чагылдырган бүлекләр белән мәктәпнең яшь экскурсоводлары таныштырды. Бүгенге ачылган музей чынлап та инде район тарихына тагын бер үзенең яңалыгын алып керә. Чынлап та бу Фуат абыйның дәрәҗәсен күтәрү, аны
үзе исән вакытында, үзе аягына ныклап басып торган вакытында аны данлау. Чараның икенче өлеше Фуат Садриев иҗатына багышланган иде. Авылымның ярсып очкан кошы дип исемләнгән әдәби музыкаль кичәдә укучылар әдипнең балалар өчен язылган әсәрләрен сәхнәләштерде, әсәрләреннән үзекләр сөйләде. Кунаклар чыгыш ясаучы балаларның сөйләм теленең чиста, сәнгатьле булуына игътибар итте. Сугыш чорының бүтән авырлыкларын сабый чактан татыган язучы еш кына безне авыл үстерде, авыл тәрбияләде дияргә ярата. Ә инде авыл биргән тәрбиянең, зурлауның әҗерен кайтара алдыгызмы дигән сорауга ул булай дип җавап бирде. Гомумән алганда, моны берничә дә үтәп бетерә торган түгел. Безнең бигрәк авыл халкы, ул батыр халык. Ул бернинди артык әйбер сорамый. Аңа шушы тормышын, үзенең яшәгән тормышын алып барса җитә. Ул шуңа рәхмәт белә. Һәм бу халыкның, авылның яшәешен әле язарга, бөтен язучыларга да. Әле гомерем бар дип уйлыйм. Менә ул әгәр дә проза, повесть буламы, роман буламы, аны төгәлләй алсам бигрәк тә бәхетле булыр идем. Яңа гына үз ишекләрен ачкан Фуат Садриев музее озын гомерле булсын, яңа экспонатлар белән тулылансын, чын мәгънәсендә тәрбия үзәгенә әйләнсен. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Байык авылында яшәүче Нәҗибә Сәхиповага 90 яшь тулды. Юбилярны район башлыгы Рамил Муллин котлады. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Райондашыбызга Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау открыткасы күчтәнәч пакеты тапшырылды. Юбилярның иңнәренә акча салып, район башлыгы Нәҗибә апага җылы теләкләрен җиткерде. Үз гомерегездә кылган гамәлләрегез белән һәр вакытта шушы илнең киләчәгенә күп хезмәт куйган кешеләр дигән. Шуңа ихлас күңелдән сезгә саулык, сәламәтлек, иминлек һәм иң изге теләкләр. Россия президенты Владимир Путин. Болашагы сугыш һәм хәерчелек елларына туры килсә дә, Нәҗибә апа узган гомер елларына зарланмый. Мәктәп елларыннан ук фермада сарыклар карый, кечкенәдән бәйләм эшенә өйрәнә ул. Яшәвемә канәгать, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Нәмәләр күрсәндә канәгать, Аллаһы Тәгалә аклап барды, чаклап барды. Бер нинди дә зыян килгән чакларда да зыян күрсәтмәде. Ходай Тәгалә мине саклап, күтәреп җиртте. Меңнән-мең шөкермен. 90 яшьне биреп тә булмый үзенә. Һаман хәрәкәттә, һәр эшкә җитешә Нәҗибә апа. Кулыннан бәйләм төшми. Күз явын алырлык урын җир япмалары, бәйләнгән читек башмаклар, шәлләр, алар өйне нурга күмеп утыра. Аңа алдагы көннәрендә дә исән сау булып, сәламәт булып, безне куандырып, бәхеттә, шатлыкта, хәерле гомерләр насыйп итеп яшәргә безгә насыйп булсын. Нәҗибә апа бәйрәмдә бик күп котлаулар, җылы теләкләр кабул итте. Якыннарына күңел җылысын мулдан биргән райондашыбызга Ходай бәхетле картлык, озын һәм сәламәт гомер биргән. Алга таба да үз аяклары белән җир җылысын тоеп яшәргә насыйп булсын иде үзенә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Гөлләр яратуны сизә. Муслимнән Нәзифә Баширова шундый фикердә. Гөлләр яратучы Нәзифә апа декабристның гына да уннан артык төрен үстерә. Гөл үстерү серләре белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. Шлюмбергера гөлен декабрьдә чәчәк аткан кадәр күрәсең. Халык декабрист дип йөртә. Декабрист кышка кергәндә чәчәкләре белән сөендерә башлый. Нәзифә Баширова әлеге гөлнең уннан артык төрен үстерә. Гөлләргә мәхәббәт әнисеннән күчкән. Кичкенәдән матурлыкны күреп үскән Нәзифә апа. Тышта бакчада гөлләр үстерәсең. Хризантемалар үстерәм, розаларымны битердем. Безнең бердән алар гүл җимешләнделәр, алар гүл җимешкә прививка салган, ниләр битен розалар инде. Балалар бәләки, оныклар, 5 кыз бездә инде. Ирисләрем бар, флоксларым бар төрле төстән инде. Нарцисслар теге биек булып үсә торган инде. Нәзифә апа гөлләрнең төрлесен үстерә. Тамчы гөлнең генә дә 4 төре үсә анда. Декабристларны аеруча үз итә. Шлюмбергер анда декабрист дип йөртелсә дә, октябрьдән чәчәк ата башлый. В основном алар минем октябрь аенда бер партиясы чәчәк ата, аннан соң ноябрьдә бик күпләп чәчәк аталар инде. Чәчәк атуны озайтыр өчен инде нидән кар салам төпләренә ике яклап, һәр яклап инде 2 җирдән кар салган көнне су сыйпмыйм. Суны көндә сыйпмыйм, 2-3 көнгә бер төпләрен тотып карап кына, ипләп кенә сибәм. Су кырыга китсә декабристлар инде, алар үзләренең чәчәкләрен куялар. Шуңа күрә аларга чәчәк аткан вакытта күбрәк су сибәм. Чәчәк атмыйча ял иткән вакытта
әзрәк корытыбрак алам шүткенә дә, яңадан соң көндә стабильно су сибәм. Ашламалар белән мавыкмыйм ди Нәзифә апа. Кайберәүләр кебек гөлләргә яңгыр суы да сипми. Үсентеләрне кайда күрсә, шуннан алып кайта һәм үрчетә. Җәен гөлләрнең күпчелеген саф һавага ишек алдына чыгара. Нәзифә апа үстергән гөлләрен якыннарына бүләк итәргә ярата. Буш вакытларында фуамираннан да чәчәкләр ясый. Римма Авзалова, Динар Нурдинов. 16 декабрь көнне 3-нче буын республика ярышларының муниципаль этабы үтте. Бу көнне өлкәннәр арасында өстәл теннисы буенча ярышлар узды. Ярышлардан Лилия Шәймиева репортажы. Өлкәннәр бер генә ярышларда да сынатмый. Тәвәккәл үҗәт хылыклы апа-абыйларыбыз чираттагы спорт бәйгесендә дә үзләренең осталыкларын сынады. Иратлар арасында Мөсинә Мансур Илалов, Наил Юлдашев Яңавсы авылыннан Валерий Кондратьев беренче өчлеккә керде. Шуны матур иттереп монда вакытлар үтә. Һәр көнне кич инде монда килгән саен күңелләр рәхәтләнеп, ял итеп китә. Мин моңа бик нык шатланып торам. Күрәм монда балалар килә, бәләкәй балалары белән өлкәннәр. Теннис кайында атнага эшмәккә киләр, монда кич белән эштән. Көтмәк 8-гә хәтта аттан каларга мөмкин. Уйнарга шулай атабыз. Хатын-кызлар арасында Михайловкан Ольга Макарова беренче урынны алды. Икенче һәм өченче урыннарны Рушшуганнан Галина Горбунова һәм Боягдан Рәйсә Гаттарова бүлеште. Мин Бояк авылына килдем. Бу Спартак язларында инде яшьтән катнашып киләм. Спортның менә кайбер төрләрен яратып шөгыльләнәм инде. Бүген өстәл теннисы буенча уйнарга килдем. Иратлар һәм хатын-кызлар арасында беренче урынны яулаучылар 23 декабрь көнне Йоршаулы шәһәренә юл тотачак. Татарстан Республикасы пенсионерлары арасында өстәл теннисы буенча узачак республика ярышларында алар мөслим данын яклаячак. Безнең өлкәннәр 3-нче буын дип әйтәбез инде, алар бик актив катнашалар. Аларга бик зур рәхмәт. Әлеге 2 атналык кына безнең ярышлар үткән йөзү буенча, анда инде безнең Кондратьев барып республика буенча 7-нче урын алып кайтты. Шуңа күрә аңа рәхмәт итәбез. Һәм инде монда настольный теннис буенча җиңгән кешене җибәрәбез. Шаллыга 20 көнне булачак ярышлар. Аңа инде уңышлар теләп калабыз. Безнең районыбызны алга чыгарды дип ышанып калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне сабак булсын тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Атнаның һәр җомга көнендә исерек шоферларны ачыклау максатыннан масса күләм рейдлар үткәрелеп килә. Ләкин аңа карап кына исерек шоферлар саны кимеми. Бу атнада ДАИ хезмәткәрләре исерек килеш транспорт белән идарә иткән 5 шоферны тоткарлады. Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләр ДАИ хезмәткәрләре белән кайчакта килешергә дә телиләр. Сөйләшеп булмыймы, акча биреп кытылып булмыймы дип ришвәт тә тәкъдим итәләр. Ләкин бу адым үзе үк зур җинаять бит. Эшкә килешер алдында идарә иткән кешеләр бик күп эләгәләр. Алар эләккәч инде безгә акча предлагательләр. Бу акча предлагайту үзе бер җинаять. Уже ул әгәр дә эше эләккән инде, өлер артында закон каршында җавап бирергә тиеш. Берничектән итеп булмый инде дә сөйләшеп. Видео шатлар. Шулай язган. Может, допустимидер. Может, допустимидер. Допустимо түгел инде. Монда дүрт тапкыр күрә. Юк. Менә шулай буласын. Безне прибордан согласен булсаң, протоколны келтирә, әгәр согласен булмаса, бонус каптыра. Юк, подписывайся. Этим я тебе ардым да.
Транспорт белән идарә итүдә мәхрүм ителгән килештә руль артына утыручылар әз түгел. Узган атнада Игенче авылыннан 1979 елгы райондашыбыз юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып йөргән өчен саллыгына штрафка тартылды. Мөслим авылының Пушкин урамында даи хезмәткәрләренә туктамыйча, әлеге райондашыбыз башта 3 мәртәбә Мөслимне әйләнде, аннары Сорман ягына юл тотты. Качкан вакытта ул участок инспекторының машинасын бәрде. 3 мәртәбә светофорның кызыл утына чыкты, 3 мәртәбә җәяүлегә юл бирмәде. Машина утын сүндереп чапты, каршы як полосага чыкты. Авария урынын калдырып китте һәм башкалар. Күп санлы кагыйдә бозуларны исәпләп, әлеге ир-егетнең барлыгы 20 мең сумга якын штрафы җыелды. Моңа өстәп исерек килеш транспорт белән идарә иткән өчен аңа ел ярымнан 3 елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителү һәм 30 мең сум күләмендә штраф таяный. Исерек шоферны Сорман районының Рантамак авылында тоткарлаганнар. Шоферның Лада Гранта машинасы бәрелеп беткән була. Россия Федерациясе административ хокук бозулар кодексының 13.9 маддәсе буенча беркетмә төзелеп, әлеге ир-егетнең сак астына алынуын хәбәр итә даи хезмәткәрләре. Исерек килеш руль белән идарә итүчеләр арасында ара-тирә хатын-кызлар да тоткарланып тора. Аларның җитәкче урыннарда эшләве дә аяныч бит әле. Башкаларга үрнәк булып яшисе урында алар да эшүчелек сазлыгына кирип барганнарын аңламыйлар. Безнең команда исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләр саны кимеми. Булар инде күбрәк иртәнге сәгатьләрдә тоткарланалар. Араларында хатын-кызлар да бар, җитәкче урында эшләүчеләр дә бар. Кешегә үрнәк буласы кешеләребез дә руль артына айык хәлдә утырмыйлар. Мин сезгә өрдереп карадым, подряд бер кеше өрдерәбез. Мин сезнеке чыкты. Шуннан соң мин сезне отстранить итәм. Анда подпись кирәк, отстранениегә. Хәзер отстранение итәм данный момент. И яңадарга өрдереп карыйбыз. Именно промиллеләр белән. Может допустимыйдыр, может прибор ялгыш төшәткәндер. Может допустимыйдыр, мин сезгә бер сүз әйтмим. Һәр күрсәтә ничә промилле икән. 0,6 Мына күпкә туры. 0,657 миллиграмм на литр. Безнең прибор белән ризамы? Безнең прибор. Атсаң балны тотарам. Ни кызганыч, халыкны ойнатып бетереп булмый. Ә бит айнык тормыш күпкә кызыграк, күпкә матуррак. Бүгенге көннең тәртиплеген, юлларның тынычлыгын, төннәрнең тыныч йоклауны тәэмин иткән безнең юл хәрәкәте ДПСларга рәхмәт әйтәсем килә минем. Алар күбрәк булсыннар иде, юлларда күбрәк торсыннар иде, һәм юлларда һәлакәтсез һәркемдә өйләренә исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Бүген күрсәтелгән видео язмалар гайбәт өчен түгел, гыйбрәт өчен дип күрсәтелде. Башкаларның хаталарын кабатламагыз. Бу һәркемгә дә савап булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.